Светлана апа Усаклык авылы кызы. Моннан 44 ел элек Бикмәч авылына келин булып төшә ул. 37 ел авыл медпунктында фельдшер булып эшләгән. Чисталык, пөхтәлеккә хирыслыгы да ак халатлы шәфкать иясе булуына ишарәдер аның. Шапка, шарфлар, шәлләр, оек баш бияләйләр бәйли дә, аларны туганнарына, якыннарына бүләк итеп тарата райондашыбыз. Кол эшләре белән балачактан уйна. Балачактан бөтенсен дә бәйли беләм. Шәлләрне бияләйләрне, оек башларына, кофталарны бәйли беләм. Әле быел бәйләмәдем. Хәзер генә. Бөтен нәрсә бәйли беләм. Ни кирәк? Кемнән өйрәндегез? Әнидән инде. Әнинең бәйләгән әйберләрен бузып бетерәдер икән. Әни ачулана торган, тагы бузганнар, тагы тотынганнар, шулар дип. Ир белән хатынның бер-берсенә терәк булып аңлашып яшәве сокланырлык. Ихаталарында күпләп сарыклар һәм куяннар асрыйлар, умарта тоталар. Раул абыйның куллары да алтыннан коелган диярсең. Белмәгән бер генә эше дә юк. Эретеп ябыштыру эшендә белә агач, лар, улаклар, тимердән хуҗалык өчен кирәк яракларын да коеп куя. Светлананың һәрбер бәйләгән әйбере миңа бик ошый, һәрберсе йомшак, йөрәккә май булып ята. Менә хәзерге яшьләр кул эшләре шөгыльләнмәй бит, сезнең тормыш иптәшегез яшь чагыннан ук бәйлидерме? Онсын дөресен генә әйткәндә онсын әйтәлмәйм, әле безнең тора башлаганга 6 гына ел була. Бу мин белгәннән бирле һәрберсендә бәйли. Раул абый белән алар гомер күзләрендә кавыша. Яңа Сәет егете белән Мори бүләр мәктәбендә 8нче сыйныфка кадәр бергә укыйлар. Раул минем терәгем дә, эшкә илһам бирүчем дә дип горурланып Светлана апа. Пенсия эшкәш бигрәк тә инде, иде эш юк бит инде. Кич белән телевизор караганда шуларны бәйләп утырам. Үрнәкләрен кайналас үзегез уйлап табабыз моны рәсемнәрен, бизәкләрен. Бизәкләрен мин нидән черчердән карап бәйле белмим, мин кол белән күз күреме белән генә. Гомер күзләрендә кавышып, бер-берсенә терәк булып яшәүче гаиләнең балалары, оныклары да бу йортта һәрвакыт көтелгән кунак. Аларның фотосурәтләре йортның һәр почмагында диярлек. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.